өлкә күләмендә узган Себер сандугачы фестивалендә Тубыл шәһәре мәктәпләреннән, балалар иҗаты йортыннан, Тубыл Вагай районнарыннан, Түбән Тәүдәдән төрле яшьтәге катнашучылар җырлар аркылы үз милләтләрен таныттылар. Хисле, моңлы эстрада, халык җырларын, автор башкаручыларның чыгышларын ләззәтләнеп тыңлады тамашачылар. Откроется небо дымкой звезд, и выгнутся ветки упруга. Тебя я услышу за тысячи верст. Җырлы, моңлы мәдәни чара төрле милләт халыкларының сәнгать бәйрәменә әверелде. Меня зовут Гафарова Фируза, я из Тобольского района, село Кутарбитка, учусь в МАУ Кутарбитская СОЖ, участвую в этом конкурсе первый раз, сама я из Киргизии, но уже 15 лет я живу здесь и пою сегодня песню на русском языке «Опять метель». Меня зовут Залия Шамуратова, я учусь в 15-й школе на Сибирской Соловушке, я участвую первый раз, пригласили меня на гала-концерт сегодня. Руководитель у меня Хакимова Начия Фатаховна, очень отличный руководитель. А какую песню исполняешь? Я исполняю песню «Ялгызана». А можешь куплетик спеть? Да, конечно. Ялгызана кемне көтә, һәр көн капка төбендә, күзләрен юлга төбәгән, баласы гел телендә. Уже 4-й раз. С первого самого конкурса здесь участвую. А какие песни пела, помнишь? Конечно, я пела песни на украинском. На этот конкурс я готовила песню на русском и на татарском.
Бүтін көйлек сыйлашымик, bu матур таңарда, не сили тебрәләп, асылы гош таңарда, тыңлашисаң дугаш, сөрлерің көйлеш, ул минем хисләрне өздереп сөйлеш. Икенче көн сәхнәдә катнашучыларга дипломнар, җиңүчеләргә лауреат дипломнарын һәм югарыга күтәрелүче йолдызлар сурәтләнгән статуэткаларын тапшырдылар. Җиңүчеләрне бүләкләү мизгелләре сәләтле балаларның чыгышлары, эстрада, халык җырлары кертелгән матур концерт программасы белән дәвам итте. Вот уже 4-й фестиваль. Знаете, вчера мы сидели, смотрели, слушали очень хороших таких талантов, ребят, девочек, молодежи, взрослого возраста, золотого возраста женщины. Просто удивительно. Живите с песней по жизни, не расставайтесь никогда. Дипломом 2-й степени награждается номинация «Народный вокал» Тимиргалиева Зухра Сивхатовна. Һәркемнең теләкләре уртак булды. Яшь буынны сәнгатькә тарту, иҗади сәләтләрен үстерү өчен булдырган иң кирәкле проектларның берсе бу. Балалар фестивальне көтәләр. Киләчәктә катнашучыларның саны үсеп торсын. Себердә яшәүче бөтен милләт кешеләре өчен Себер сандугачы фестиваль дәрәҗәле, моңлы вакыйга булып саклансын. Дальше менің оларға оңышлықлар, конечно, өздерінің талантларын бізді мас етсінлар. Біз үйрейік, көбірек қолық жүрсін, тоже мен қолыққа да обращаться етем. И оларға бір қәсір претензиям жоқ. Себер татарларының мәдениетінде мұнта біздіңгі сөстікада өткері тұрған мероприятияларға бір претензиям жоқ, наоборот, қуанам оларының шундайын шатланам оларының шундай оңышлы мероприятиялар алпыруларына, концертлары. Җиңүчеләрне Себер татар мәдәният үзәге директоры Гөлсина Ташкеева котлап, туган телләрен белгән балаларга вокал җыр сәнгатен үстерүдә күп көч куйган җитәкчеләренә рәхмәтләрен белдерде. Яңа талантлар ачкан Себер сандугачы фестиваленә озын иҗади юл теләде. Love